Шулай ук Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع في الجنة أحد ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من الجنة أحد. Әгәр мөмин кешесе Аллаһның нинди җәзасы барлыгын белсә, беркем дә җәннәткә керергә өметләнмәс иде. Әгәр кафир кешесе Аллаһның нинди шәфкать иясе, ягъни мәрхәмәтле икәнен белсә, беркем дә җәннәткә керү өметен өзмәс иде. Беркем дә җәннәткә керү өметен өзмәс иде. Шуңа күрә кеше ике арада булырга тиеш. Ягъни бер ягында Аллаһның газабы, ачуы, икенче якта Аллаһның рәхмәте. Аллаһның рәхмәте. Әгәр ул Аллаһның газабыннан гына курыкса, аның җәннәткә керергә өмете булмас иде. Шулаймы? Җәннәткә керергә өмете булмас иде. Һәм ул шул газаптан куркып үзен бетерер иде. Шулай ук әгәр кеше Аллаһның рәхмәтенә генә өметләнсә, ул гынаһтан курыкмас иде. Шулаймы? Гынаһтан курыкмас иде. Гынаһларны эшләп Аллаһның рәхмәтенә өметләнер иде. Бу да дөрес түгел. Шуңа күрә кеше ике арада булырга тиеш. Әгәр гынаһ эшләде икән ул, беренче ул курка Аллаһның газабыннан. Мине бит бу гынаһым өчен Аллаһ бит сораячак миннән. Мине бит бу гынаһым өчен Аллаһ газаплаячак. Аллаһның газабы ләшәдид, каты, куркыныч. Без шулай Пәйгамбәребезнең хадисләреннән беләбез, ахирәттә булган газап бу дөнья газабы белән чагыштырып булмый. Әгәр Аллаһ ахирәттәге газапны бу дөньяга бирсә кешегә, кешеләр бу газапка чыдый алмаслар иде. Бу газаптан исән кала алмаслар иде. Шуңа күрә кеше гынаһ эшләде икән, ул шунда ук Аллаһның газабыннан куркырга тиеш, һәм шушы курку аны кая алып бара? Тәүбәгә. Ул шул газаптан куркып тизрәк Аллаһка истигъфар белән, ягъни гафу белән эндәшә, гафу сорый Аллаһтан. Һәм шунда гафу сораганда Аллаһтан куркып, ул Аллаһның рәхмәтенә өмет итә. Аллаһ бит гафу итүче, Аллаһ бит мәрхәмәтле. Ул Аллаһның рәхмәтенә өметләнә. Аллаһның рәхмәтенә һәм Аллаһның гафу итүенә өметләнә. Шулай ук гыйбадәт кылганда ул курка, Аллаһ минем бу гыйбадәтемне кабул кылды микән? Шушы гыйбадәтемә кергән рия, башка кимчелек хаталар өчен Аллаһ мине сорамас микән? Һәм шунда ук инде ул Аллаһның рәхмәтенә өметләнә. Мәрхәмәт Аллаһ гафу итәр. Иншаллаһ Аллаһ минем бу кимчелекләремне гафу итеп, минем бу гыйбадәтемне кабул итәр. Һәм миңа күп әҗр савап языр. Аллаһның рәхмәте. Һәм шулай ук кеше белергә тиеш. Аллаһның рәхмәте, аның газабыннан биегрәк. Аның газабыннан өстенрәк. Аллаһның рәхмәте аның газабыннан өстенрәк. Һәм шулай ук гыйбадәт кылганда кеше онытырга тиеш түгел. Аның бу гыйбадәтләре, аның бу эшләгән гамәлләре, әгәр Аллаһның рәхмәте булмаса, аңа бернинди файда китермәячәк. Хәтерлисезме, без сиңа хадис укыдык. Кыямәт көнендә алып килерләр кешене 300 ел гыйбадәт кылган. 300 ел дәвамында гыйбадәт кылган. Һәм Аллаһ бу кешедән сорар: "Сине җәннәткә шушы гыйбадәтләрең өчен кертимме?" ди. Я инде үземнең рәхмәтем аша кертимме ди. Үземнең рәхмәтем белән кертимме ди. Бу кеше инде 300 ел гыйбадәт кылган кеше нәрсә әйтә? Ул 300 ел гыйбадәт кылган. Минем гыйбадәтләрем белән ди. Шуннан соң шул кешенең 300 еллык гыйбадәтләрен үлчәүгә салырлар, һәм аның бер күзен алып килеп икенче үлчәүгә салырлар, һәм бу күз нигъмәте бу аның 300 ел гыйбадәтләрен басачак. Аның шушы 300 еллык гыйбадәте хәтта шу күз нигъмәте өчендә җитмәячәк. Шуңа күрә кеше Аллаһның рәхмәтеннән бер качан өметен өзәргә тиеш түгел. Кеше Аллаһның рәхмәтеннән нинди генә шаталмасын, Аллаһның рәхмәтеннән өметен өзәргә тиеш түгел, ләкин шул вакытта әлбәттә инде ул аның газабы турында онытырга тиеш түгел. Аның Аллаһның әмерләренә салкын карарга тиеш түгел. Чөнки бит Аллаһның газабы куркыныч, ләкин Аллаһның рәхмәте аның газабыннан биегрәк.